Газиз әнкәй синең йөрәккәең, Күпме наз һәм җылы сыйдырган. Араларда чакрымнар булса да, Күңел белән сиңа сыенам. Кемнәрнең әти-әниләр, әти-әниләр хөрмәтенә, бием-биатайлар хөрмәтенә, газизләребез хөрмәтенә, балаларыбыз хөрмәтенә, туганнарыбыз, ир туганнарыбыз, хатын-кыз туганнарыбыз хөрмәтенә шушы Коръәннән аятлар укып үтик тә, хөрмәтле апабыз, җиңгәбез, әниебез, кадерле кешебез Гөлсем җиңгиебезгә хәерле гомерләр телик, сәламәтлекләр телик. Шул Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Менә бит дулкынлануны өйдә калдырып килермен димен, булмый бит. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Рахманир-рахим. Малик яумиддин. Ияка нагбуду ва ияка нәстәгыйн. Иһдина сиратал мустәкыйм. Сиратал ләзина әнгамтә галәйһим. Гайрил мәгъдуби галәйһим вәләд-даллин. Вә уләйкә һумул муфлихун. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ясин вәл Коръәнул хаким. Иннәкә ләминәл мурсәлин. Галә сиратим мустәкыйм. Тәнзиләл газизир рахим. Литунзира каумән ма унзира абахум фәһум гафилун. Ләкад хаккал каулу галә әксәрихим фәһум юэминун. Иннә җәгалнә фи әгънакихим әгъләлән фәһия иләл әзкани фәһум мукамахун. Вә җәгалнә мин бәйни әйдихим садда вә мин хәлфихим саддан фәәгъшәйнәһүм фәһүм лә юбсирун. Әгъсә әсхабәс-сәгыйр фәгътәрафу бидәнбихим фәсухкан ли әсхабис-сәгыйр. Иннәлләзинә ягъшәүнә раббәһүм бил гайби ләһүм мәгъфирати вә әҗрүн кәбир. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кул һуаллаһу әхәд, Аллаһу самад, ләм ялид вә ләм юлад, вә ләм якул ләһу куфуән әхәд. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кул әгъузу бираббил фәләк, мин шәрри ма халак, вә мин шәрри гасыйкин иза вәкаб, вә мин шәрри нәффәсәти фил гукад, вә мин шәрри хасидин. Рәхмәтең белән кабул ит. Хасил булган әҗер-савапларын, иң элек барча галәмгә рәхмәт өчен җибәрелгән. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең һәм дә аның гаилә әһелләренең рух шәрәфләренә ирештерсәң иде. Атабыз Адәм белән анабыз Һаваның рух шәрәфләренә ирештерсәң иде. Атабыз Адәм галәйһиссәламнән алып Мөхәммәд галәйһиссәламгә кадәр, моңа кадәр җир йөзенә килеп килгән, арасында килеп үткән барча пәйгамбәрләрнең, габидләрнең, заһидләрнең, остазларыбызның, мөэмин-мөэминә булып үткән әти-әни, әби-бабайларыбызның, Рух шәрифләренә ирештерсәң иде, и Раббым, газиз әнкәләребез, газиз әткәләребезнең, хөрмәтле кайна-кайнаталарыбызның, газиз балакайларыбызның рух шәрифләренә ирештерсәң иде, хөрмәтле ир туганнарыбызның, кыз туганнарыбызның рух шәрифләренә ирештерсәң иде. Һәм дә, Раббым, һәммәбездән догалар өмет иткән шушы табында кул күтәреп, аякларга кул күтәреп, Амин, амин сүзләрен әйтеп, һәммәсе дә алардан кемнәрдән, нинди әрвахлары, кемнәр догалар өмет иткән, һәммәсенең рух шәрифләрен ирештерсәң иде, Раббыкаем, һәммәсенең рух шәрифләрен кат шат кылып, гөнаһларын ярлыкасаң иде, Раббыкаем. И Раббым, үз рәхмәтең белән үзебезнең дә гөнаһларыбызны ярлыкасаң иде. Дөньяда да, әхирәттә дә һәммәбезгә, һәммәбезгә изге максатларыбызга ирешергә насыйп ит, Раббыкаем. Дөньяда яшәгәндә кешеләргә мохтаҗ кылма. Тәннәребезгә сәламәтлек, җаннарыбызга тынычлык бир. Кальб һәм маңгай күзләребезне ач. Башларыбызга зирәк зиһен, үткен фикер, камил гакыл, йомшак фигыль, күркәм холык, тулы иман бир, Раббыкаем. Дөньялыкта яшәгәндә гамәл-гыйбадәт, хәер-ихсан белән яшәп, үлем вакытларыбызда ансат үлем бир. Амәнәт җаннарыбыз тапшырган вакытта Лә илаһә илляллаһ кәлимәсен әйтеп, мөселманнардан булып үтсәк иде. Мәңгелек йортыбызга барып кергәндә, рәхмәт фәрештәләрен каршы алып, сорау-җавапларын да җиңел генә биреп, җәннәтеңә дә ирешергә насыйп ит, Раббыкаем. Раббәнә әтинә фид-дөнья хәсәнәтә вә фил ахирәти хәсәнәтә вә кыйна газабәннар. Раббәнә гфирли вә ливәлидәйә вә лимөэмининә яумә якумул хисаб бирәхмәтик йә әрхәмир рәхимин. Амин. Аллаһу әкбәр. И Раббым, бисмиллаһи рахмани рахим, әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, вә сәлату вә сәлам галә рәсүлиһә Мөхәммәди вә галә әлиһи сәхбиһи әҗмәгыйн. Раббыкаем, шушы йортларны, шушы йортларга, шушы нигезләргә, шушы йорт хуҗаларына, Раббыкаем, шушы хәләл көчләре белән тапкан дөньяларын, хәләл көчләре белән корган дөньяларын, кешеләр сокланып, Карарлык дөньялары, Раббыкаем, үзләренә генә насыйп, насыйп итеп, хәләл көчләре белән көткән дөньяларында шатланып, хәерле гомерләр кичереп, бәла-казасыз, кайгы-хәсрәтсез яшәп, җан тынычлыклары, тән сәламәтлекләре белән, балаларының игелек, изгелекләрен күреп яшәргә насыйп ит, Раббыкаем. Үзләренә тигез мәхәббәт насыйп ит, гаиләсе юкларына тормыш юлларында әйбәт кешеләр чыгып, гаиләләрен, әйбәт гаиләләр корырга насыйп ит. Укый торган балаларыбызга, Раббыкай, башларына акыллар, зиһеннәр, тәүфыйклар, тел ачкычлары, тән сәламәтлекләре, җан тынычлыклары, укуларда уңышлар насыйп ит, Раббыкаем. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссәләтү вәссәламү галә рәсүлиһи Мөхәммәди вә галә әлиһи сәхбиһи әҗмәгыйн. Амин. Һәммәгез теләкләрегезне теләгәнсез, изге теләкләр күп әйтеп беткесез, туганнар күп, Урыннары оҗмахта булсын, калганнарга хәерле гомерләр. Озак кергән номерны фиксировать итеп Венераны язып куя. Әле менә теләкләрендәге номеры. Рәхмәт. Йоктырдым. Һәммәсе дә Раббым теләк максатларына ирешергә насыйп ит. Дөньялыкта да, мәңгелектә дә изге максатларына Ирешергә насыйп ит, Раббыкаем. Дөньяларына тынычлык, нигезләренә тынычлык, үзләренә сәламәтлек, хәерле гомерләр насыйп ит, Раббыкаем. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнәтә вә фил ахирәти хәсәнәтә вә кыйна газабәннар. Раббәнә гфирли вә ли вәлидәя вә лил мөэминина яумә якумил хисаб бирәхмәтикә я әрхәмәр рахимин. Амин. Аллаһу әкбәр. Коткач кире бирәсең дисең. Хәерле гомерләр сиңа моннан соң да сызланусыз, күңел тынычлыклары белән, исәнлекләр белән үтсен калган гомерең. Хәерле гомерләр булсын. Ходай Тәгалә рәхмәтеннән ташламасын сине, исәнлекләр бирсен. Амин. Шул. Ярар, әби, мин дә шул Лилиянең сүзләренә кушылам. Сиңа исәнлек. Йөзгә хәтле күпмегә яшәй аласың, шул хәтле яшәрсең. Күпме биргән Ходай. Ходай күпме биргән. Авыртынмыйча, исән-сау яшәргә булсын. Безгә дә баргалап тор. Ярар, рәхмәт сиңа. Без сине борчымыйк. Безгә балаларыңа карап борчылырга булмасын. Аллага шөкер. Сезнең исәнлекләрегезне генә яшәргә шул гына безнең шатлык. Ярар, без дә калганнарның сүзенә катнашып, калган гомереңне авыртынмый, чирләмичә гомер итәргә булсын. Күрешеп торырга булсын безгә моны. Амин, шулай булсын. Исәнлек, саулык сиңа, әни. Мин дә шуңа кушылам инде, әни. Сиңа озын гомер, гомерең озын булсын, бәхетле булсын, самый главный. Үз аякларың, үз күзләрең белән шул үлгәнче шулай яшә. Шул. Без менә, әйе, гомерең озын булсын. Шуннан да озынрак гомер бар бит. Исәнлегең бәхетле булсын. Туганнар 90 соңда сон. Син монда булгач, менә без елына уже ике кайтып әйләндек. Шулай булган. Әниләр барсаң да кайта, менә мин үземнең инәем булганда тоже елдырып кайта идем. Хәзер ул якка бик кайткан юк, монда кайтабыз да. Анда барып күренәм дә шул. Шулай озын гомер телибез. Шул самый главный тазалык белән инде. Тазалык белән. Рәхмәт барыгызга. Безгә сүзләр калмады инде. Шул иң исәнлек белән биргән гомерне тазалык белән яшәргә булсын, әни. Без сине яратабыз. Миңа менә чирләгәч бик бигрәк кыен булган. Күрергә туры килде, бергә яшәргә туры килде. Әйбәт. Аллага шөкер. Бигрәк әйбәт. Рәхмәт, әни, үзеңә. Сезгә үзегезгә рәхмәт. Минем бәхетемне кайтыгыз дип йөргән. Шул дип уйлап кына беткән идем. Шулай дип. Мин дә кушылам әле сиңа исәнлек, исәнлек, исәнлек. Башка бар нәрсәң дә бар. Без надеемся еще 100 яшеңдә шулай җыелышып матур итеп үткәрербез дип. Алла бирсә. Меңнәр рәхмәт үзегезгә. Болар Себердә инде ул сез минем теләгем. Сез по старшинству итегез дә, аннан мин заключать итәрем. Рая апай, әни, әби. Рәис апа. Рәис апа, өйдә кереп чыкты. Җырлап алмыйсыңмы, Рәис апа? Ишетмидер дә ул. Мин әйттем. Ә йырлавын кайчан йырлыйсың? Мин әйттем үзем янына. Әйтегез сез. Мин дә шул исәнлек, саулык телим инде. Менә зур бәхет. Әле өйдә нинди тазалыгы бар, кәмеп китмәсен, кайгы, афәтләр килмәсен, урап үтсен, андый алама нәрсәләр. Әйе. Балаларның хөрмәтен күреп, хөрмәтендә яши, рәхмәт әйтеп, тагын шул хөрмәтләрне күреп-күреп яшәргә язсын. Дустым, син аралар, арабызда иң олысы. Син бит инде хәзер әти, әни урынына да калган. Зур рәхмәт. Бергә үскән чакта күбрәк сезгә дә, сездә дә булган чак булды. Чишмәгә постоянно бара торыйк. Кара йөзеңне күрмәдек, алама сүзеңне ишетмәдек. Рәхмәт. Исәнлек, саулык, тазалык, байлык. Үзегезгә рәхмәт. Моны әйтәм дә, наверное. Икенче төрле алай әйтәбез. Мин монда елап Җылыйбыз бит Миңа хәзер. шатлык ни генә бит. Еларга да кирәк ул. Әй, мондый Обязательно кирәк. Әби, сиңа зур итеп рәхмәт. Хәзер син Венера апа әйтмешли, әни урынына түгел, картинә урынына миңа. Иң это как могу, стараюсь йөрергә яныңа, барырга. Здоровье, здоровье, здоровье генә инде. Сиңа зур итеп рәхмәт. Син әйтмисең. Гөлсем апа, ул син әйтә сүзләрем күп. Зур рәхмәт мине искә алып чакырганыгыз өчен бөтен балаларга, барсына да зур рәхмәт. Шул хәтлек шатландым, шул хәтлек. Озак итеп сөйләштек, Аллага шөкер, бик озак сөйләштек. Апа гына килмәде, аны гына мин әйтәм, көткән идем. Соңа калып килде. Сиңа шушы көннән башлап, шушы Ходай күпме гомер биргән, Шуны исән-сау, үз кулларың белән, үз аякларың белән йөреп, үзең ашап, үзең йөреп яшәргә насыйп итсен, апакаем минем. Чирләмә, бала хәсрәтләре күрсәтмәсен сиңа Ходай. Шундый калган, әйе, бала хәсрәтләре күрергә язмасын берүк. Беребезгә дә. Беребезгә дә алай булмасын. Рәхмәт балаларыңа, рәхмәт, кияүләреңә рәхмәт. Барсына да рәхмәт, менә барсын да күрдем. Күрсәм, может, танымам инде хәзер, истә калдырырга тырышам. Яшьләр үзләре таныр. Әйе, үзләре таныр әле. Рәхмәт, зур Мин рәхмәт сине бер сезгә. күрдем, таныдым бит менә. Истә Танырсыз, калган. әйе. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтегез өчен зур рәхмәт. Филизә, давай. Күптән күргән юк иде, бер килгән икән. Басма апа, әйбәт итеп, матур гына, исән-сау гына яшәргә булсын сезгә. Матур өйләрдә, хәзер Эльвира кайткач та күңелләрегез булгандыр. Зур итеп сезгә рәхмәт. Кунакка чакырасыз, онытмыйсыз. Мамага иптәш булып торасыз, әнигә. Исән-сау гына яшәргә булсын. Рәхмәтләр яусын, барыгызга да рәхмәтләр яусын. Менә безнең Рәйсә кодагый әйтә торган ир, бер күрешүең бер гомер дип, менә утырдык җыйналышып. Шулай очрашу менә Рәхмәт кемнәрне яусын күрдем, барыгызга да. барыгызны белмим бит, берегезне дә күреп беткәнмен. Гөлсем апа, мин Киявегез сезнең? Чынмы? Әйе. 45 ел хәзер без сезнең белән. 46, 47 китте. Әйе, Белмисең. Менә бергә-бергә шушылай иттереп яшәп килдек. Мидхәт абзыйлар белән, бабайлар белән бер семья булып, Аллага шөкер, менә Зөһрә безне очраштырды, очраштык. Әйе. Рифкатның туен сөйләп тә үтәмибез. Әйе, Рифкатның туен. Иң беренче без бардык Рифкатның туена. Аны һәрвакыт сөйлибез. Ат белән килгәннәр авыллардан, значит, атларына печән салып йөри ни, Мидхәт абзый. Солы сала. Солы сала, печән сала. Мин мотоцикл белән люлькалы. Мин әйтәм, Рифкат, ни, Мидхәт абзый, Аларның гына атын карыйсың, минекен дә кара инде. Люлькага берәр капчык ни су салып куй әле. Ашаса ашар, ашамаса мин әйтәм, алып кайтып китәрмен. Тегендә кунаклар, хитрый кияү икән бу диләр. Менә шулай итеп сезнең белән сокланып, сезнең белән бергә яшәп килдек. Шушы көнгә хәтле алдагы көннәр булсын. Шуннан инде иң бәхетле кешеләрдән берседер сез шушы чаклы балалар үстереп, ипле балалар үстергәнсез. Безгә дә ул шатлык. Алар кайтып менә шунда җыелгач, безгә килеп менә баягы да сөйләп алдым. Безгә килеп менә шулай кунак булып, ял итеп, шатланып кайта торган җиребез бар. Сезгә сезнең ниегез бит инде ул, Җимешләрегез, сезнең җимешләрегез. Менә шул минем әйткән сүзем. Рәхмәт яусын. Күп күрдем инде сезнең хөрмәттә дә. Рәхмәт яусын. Яра, туганнар, шундый бәхетле итеп, зур бәхет, менә шушы көннәргә җитеп, һәммәбез дә әле генә бала чаклар, бала чага идек, әле генә хәзер һәммәбез картинәй, картәтәй, кем җитмешкә җитеп бара, кем артыннан куа килә, кемдер уже җиткән. Балаларны имею в виду. Бөтенегезнең теләкләр изге инде ул, ансы аңлашылып тора. Менә шушы минем ничә әйтсәм дә шул бер сүз, бер теләк, һәммәбезгә хәерле гомерләр, җан тынычлыклары, тән сәламәтлекләре. Арабызда шушындый кеше булу зур бәхет. Менә безнең үзебезнең менә ничек коллектив дип әйтимме, подружкалар инде бар да мәктәп Тә, мәктәп кешеләре, беребезнең единственный, беребезнең әнисе бар арада, Хәмдия Вафиевнаныкы. Аңа 90 киләсе елга тула. Любой моментта Син бит безнең бер бердәнбер дибез дә тәңгәргә, әле чирләп тә нитеп тә тора. Килми торсаң, эзли, үпкәли, инсульт суттан соң юньләп сөйләшә белми. Әле, сөбханалла, Гөлсем җиңги, шушы хәлләр, шушындый булуың безгә зур шатлык. Балалар шул хәтле матур итеп әйттеләр. Һәрбер минем күңелләрдә шул ук сүз. Мин ике генә куплет җыр җырлыйм. Беренчесе үзебезгә, икенчесе Гөлсем җиңгигә. Ризамы сез? Риза. Әллә инде очкан кошлар кебек очып үтте безнең балачак. Әллә инде очкан кошлар кебек очып үтте безнең балачак. Кошы баласы кебек узган еллар күңелләрдә мәңге калачак. Кошы баласы кебек үскән еллар йөрәкләрдә мәңге калачак. Әллә инде узган гомерләрең ераклардан буй куюлык. Узган гомерең озын тоелса да, бер җыр эчләренә сыярлык. Узган гомерең озын тоелса да, бер җыр эчләренедәй сагынып җырларлык. Бер җыр эчләренедәй сагынып җырларлык. Молодец! Шул. Рәхмәт, хәерле гомерләр. Туганнар, молодцы, юлларыгыз имин булсын, йөргән юллары, юлларыгыз бәла казасыз, кайгы-хәсрәтсез, хәвеф-хәтәрсез йөрергә язсын. Шатланып кайтып кердегез, шатланып бәйрәмнәр иттек, шатланыплар әйләнеп кайтып, исегезгә төшереп, менә шулай дип әйткәннәр иде. Кара-каршы утырып чәйләр эчәргә язсын. Монда кайтмаганнарга зур сәлам. Амин тотабызмы? Ә? Тотабыз, тотабыз. Ни әзрәк утырыгыз инде, чәй эчәрбез. Чәй эчәрбез, Бусына түтегә. Ә, шулаймыни? Болай гына әйтәм, үзегез беләсездер. И Раббым, туганнар, шушы табыннарыгызның искитәрлек өстәлләр сыгылып тора. Үзегезнең хәләл көчләрегез ничә әйтсәм дә, ул сүзне Әйткәннән зарар түгел, ул тагын, тагын кабатласаң да, барыбер дөрес сүз. Күңелләрең синең гөлләр кебек, Йөрәгеңә күпме наз сыйган. Син елмайсаң, әнкәй, әйтерсең лә, Яктырыплар китә бар җиһан. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, Көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телим сиңа, әнкәй, якты көннәр, Бәхетле һәм тыныч картлыклар. Нурлар чәчеп яшә бу дөньяда, Көтмәгәндә килсен шатлыклар. Телим сиңа, әнкәй, якты көннәр, Бәхетле һәм тыныч картлыклар. Бәләкәй вакытыгызда ашап үскәнсез бит, черек бәрәңге. Әнә шуларны бер сөйләгән идең син. Алар сүрәп дәрлекне җир өстендәгесен аңсыйны җыясын баласы булса, вакытта бит ул кеше дә калдырырга тырышмаган. Һаман да тамак туялар инде, табалар инде. Шуны алып кайтып, инәй изде микән аны, ул вакытта мясорубка юк ул. Нинди мясорубка булсын? Бәләк белән изгәнмени инде ул. Шулайдыр. Изеп, шуны әзрәк он булды микән, он тотарга юк микән, анысын да белмим. Шуның белән Свердловскига озата торганнар инде. Юлга төшеп, киптерә әзерли бәрәңгене. Киптереп, тегендә булгач, аны аш итеп ашыйлар. Кипкән бәрәңгене пешереп. Ансы бит черек бәрәңге булмагандыр кипкәне. Ансы черек түгел инде. Ансы черек түгел. Аяклар чебили инде. Кап-кара булып ярылып чеби Моны инәйләр кечкенә елап елап инәй юабыз ди елап елап. Ә, ни бит инде, э, канап канап чыга. Шулай итәдер инде, безнең дә болар. Сөттә туймас. Сыер мае. Әле безнеке дә шевелидер бит әвәлге чакта. Яланай йөрегәннән булгандыр инде. Йөргәнсез сез дә. Без бит инде балам теге суыкларда чара бичара чыгып киткән кеше. Елны бетмәс урын. Карага басканчы, карага басканчы, карага басканчы аннан черек бәрәңге белән тамак туя. Карага басканчы җитсә, дип инәйләр. Тамак туя. Ашка үлмәслек булгандыр инде. Ул, ул эләксә, ул черек бит инде, түгел бит инде ул балам. Черекне ашап буламыни? Туңган бәрәңге. Туңган. Шулайдыр әле. Кыш көне калып. Туңга. Черек дип сөйлибез бит инде аны. Черекне ашап буламыни инде? Аппак булалар инде ул, кайсы кибеп яталар җир өстендә. Аппак крахмал. Вакытында җыеп алсаң, череп өлгерми инде. Әйе. Эрегәч тә җыеп алсаң сразу. Әйе. Әйтәм бит, кара яздан шул бакча ачылу белән чыгып китәдер. Анда без генәмени, бөтен кеше дә йөри башлагач, бөтен адәм шуны ошады бит. Аны, может, көздән ул урожай күп булса, бик аңа внимание обращать итмәгәннәрдер? Итми булам соң сугыш Һаман җир өлеше кала дип сөйлиләр бит, калгандыр. Туфрак астында да калгандыр, чыгарганда. Калган инде. Эзләп-эзләп тапканбыздыр. Ну, зуррак бакчалы кешеләр может йөрмәгәндер, безнең бакча бәләкәй бит. Безнең бит ничәнче еллар ул? 42 алдылар микән? 43 алдылар микән безнең? Синең хәтереңдәме? Картәтәңнәрем бар бит авыл башында бакчалары. Әйе, бар, хәтердә. Алар шуны колхоз җире дип Чәй эчкәч, үскәч, үзебез чыгарып, үзебез итеп алып итеп бирдек бәрәңгесен. Менә әтәй сугышта безнең бәрәңгене дә тартып алдылар. Ул нәрсә булгандыр, белмим. Беспредел була инде, нәрсә булсын. Инәйнең җебегәненнән булган инде. Алты баламны, алты баламны китереп утыртам, тамагын туйдырыгыз, әти, әтиләре сугышта, дим дә, инәй җибәрә булган. Төнлә барып алыйк дибез инәйгә, курка, төнлә барып алырга да. Үзебездә бәрәңге бит инде. Атка төяп. итеп бирде. Шул, шул вакытта шуның кем булганын да азактан уйлый белмәдек инде. Шуны кит, элекке кеше. Кем булгандыр ул, кем, сельсовет алганмы аны, колхоз алганмы аны. Ул чит кеше булмаган инде, уже ул үзегезнең авылның кешесе булган. Читтән килгән кеше булмагандыр. Аны алып, сдавай иткән дип беләсең, менә үзе ашагандыр. Аны атырга инде. Ә. Атырга аны булган. Мылтык бит аның кулында, аны кем атсын? Әйе. Шуңа әтәй ачу белән йөрерләр. Шуңа кем булгандыр ул. И без үскәч, йөребез лә ачу тотып, кем икәнен дә белмибез. Үзебезнең авыллар бит инде, читтән килгән кеше түгел. Не карт картәтәйнең йортын тартып алганнар, читтән килеп тартып алганнармыни? Тоже шул бит инде үзегезнең авыллар. Тиеш булмаган бит инде ул. Безнең картәтәйгә чибәгән булган ул. Аңа жак дигән безнең авылның бер коммунист. На елга буеннан кайтып килгәндә качып посып, теге аклар вакытында ул ана китапка язган, укыгансыңмы, дөрес ул. Шунда картәтәй очрап, картәтәй 5 көн үзендә яшереп асраган аны аклардан. Шуннан аклар киткәч, ул Бәләбәйдә яшәгән ул. Ну, коммунистларның бер башлыграк кешеләре. Әйткән ул картәтәйгә, сине кире кайтарып бирерләр, Бәләбәйгә бар дип. Картәтәй йөрemәгән, бармаган. Курыккандыр, белә төсле. Өеңне бөтен Кем белә. Торыр урынын калдырмыйча тартып алгачтын, шунда да шуны юлламагач ничек була инде ул? Юлламаган инде, йөрemәгән. Торыр урынына буламы соң әле? Келәте, маллары, лабагрейкасы булган аның, еще тагы бер нәрсәсе булган аның, ашлык суга торган. Ансы Икеме, өчме, алты, биш бит инде, бер нәрсә дә калдырмыйча. Мунчага чыккач әле без белгәндә, мин ул вакытта ныклы беләм, карт инәйнең елап утыруын. Ләпелди-ләпелди самавырларын алып чыгып киттеләр, ястыкларын алып чыгып киттеләр. Ул кемгә Сталин кушканмыни? Хәппәнис апа бар егет Уфада, иң бәләкәйләре. Шул укырга төшкәч, Укымаган бит, кулак кызы дип укытучы әйткән дә, кулак кызы дип укырга йөрмәгән. Ходаем, әлеге менә әле ул байлар, ул бай булганмыни? Үзенең үз кул көче белән тегендә барып, монда барып сату итеп, шулай итеп тырышып тапкан малы бит инде. Мунчада ничә ел яшәде инде алар? Картәтәй 36 үлде. Аны бит китапка язганнар, төрмәдә салкын тидереп үпкәсе дә үлде дигән бу. Алай үлмәде ул, аңа паралич булып үлде. Паралич булган. Шул теле, телендә дә юк, аның телендә дә бар, аңлашылмыйдыр. Теле дә, сүзе дә. Бүрекне колагын мыналага итеп киеп йөргәннәр хәтеремдә. Алга куя бүрекне колагын. Шуның белән үлеп китте ул, 36 нчы елда. Картина яшәде бит инде, мәрхүмкәй. Ну, нык булган инде бала. Сугыш чыккан елны Минзифа апа кайтты, өч баласы белән. Миниса апа кайтты ике баласы белән. Шуннан Мөхәммәтниса апа кайтты бер баласы белән. Менә шул мунчада ничә кеше булалар? Менә Хәппениса бер генә кыш кышлады, Хәппениса апа. Ну, Миниса апалар да бер генә кыш кышлады теге Кәркәле. Алар кайтып киттеләр Кәркәлегә бер кышлап. Минзифа апа җизни куйткан торды. Өч бала белән. Шунда яшәделәр. Зур мунча булгандыр инде ул. Зур сәке, олы гына мөрҗә бит инде. Бәләкәй яклар да бар, бәләкәй генә чаршау ише әйбер бит инде без. Ну, зур, зуррак булгандыр инде. Может, ул электән дә ак мунча булгандыр. Кем белә. Умартага эләгеп, карт инәй шуның белән тамак туйдырып ятты. Һаман бит колхозда үсмәсә дә тегендәй-мондый торышучы бар бит инде урлашып. Шуңа шул бал калдыгын китерәләр. Безнең күргәннәр сөйләп бетерлекме? Тегендәй уры киткәннәр дә мин звонить иткәнем алмадылар. Аны ничек ясаганнардыр инде анысы да белмим инде мин. Шул крахмалда ботка пешерәдер ик. Аның нәрсә тәм булгандыр инде ул. Тәмле инде ул вакытта. Анда бүтән нәрсә бармыни? Ач булсаң, тәмле була инде. Тәмле инде ул. Ул туярлык эләккәнмени әле ул. Колак очына гына элеп кенә әзрәк май бирә торганнар инде. Болай чыга бит инде. Нәрсә кызыгы булгандыр инде шулай итеп. Ансы 43 ел февраль аенда үгез, үгез сорап кына чыгып киткән сыерыбыз. Табалмадык ул яланнарны айкап, эскерт төпләрен айкап, күпме эзләп йөргән булдык. Тапмадык сыерны. Шуннан соңыннан тикшереп йөрү бармыни инде вакыттан соңыннан ишеттек инде бер ранный булып кайткан урамда бер кеше суйган. Суеп ашаганнар. Үзегезнең авылдамы? Үзебезнең авылда инде, урамда түбән очта. Күрәсең, шунда хәтта барып төшкәндер инде. Чабып. Ни аның артыннан бармаганбыз. Сыер бит инде ул артыннан җитмәслек түгел. Кайтыр дип уйлаганбыздыр. Аннан үлеп китте бер сарыгыбыз, ике бәрәне белән. Аннан бер кәҗәгә торып калган идек. Ул кәҗә җиңгәйнең печәненә менгән дә, ул сәнәк белән аркасына биргән дә, ул үлде. Бер нәрсә дә Башка әлдә белмәгәнбез әле. Баласын очырган кулъяулык болгаган Арка үзәгенә биреп, арка үзәген сындырган. Кәҗәгә күпме кирәк аның? Аның бит ите юк. Яратам. Ул шул белән биргәндер лә. Кәҗә бит ул. Зыян итмәү вакыты бар. Сорашам тамчыдан, авылдаш очраса, Әхмәт бабайымнар ничек сылаган дип бала кешесе. Үлмәгәннәр бит. Күчтәнәч җибәрсәм артыннан. Алар ничек чыдаган? Үлгән булсалар да саклаган инде күрәсең. Йокы чыккан, картайгач чыкканның бит инде орлыгы белән арып пешәбез. Теге орлыгының арысында вак кына кап-кара теге кондыз кебек ни буладыр. Читләп тормаган инде башкабыз. Үз кеше бәрәңгене бит инде әтисе ничек турый да инде. Башка. Әтисе ярамаган. Анда сөте бар, мае бар, Шул ук яңгыр ява, шул ук мәхәббәтем.